Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Казанда хоккей буенча Олимпия чемпионнары физик мөмкинлекләре шикләнгән балалар белән уйнады. Инвалид коляскаларындагы балалар кичергән хис-тойгылар турында киләсе язмада. Bu балалар için хоккей уйнаудан да артыграк булды. Үз кешеләренә ышандылар, йөзләренә елмаю нуры чыкты. Когда хоккей не играл, эмоции... Наверное, интересно, да? И что-то необычное. Да. Профессиональ хоккейчылар белән бергә уйнау балаларга зур бәхет иде. Олимпия чемпионнарын бер күрү үзегенә дә ни тора бит. Хорошо для детей. Балаларга үсеш өчен бик кирәк очрашу бу. Өйдә утырганчы аралашалар, дуслашалар, монда кешеләр күп. Татарстан башкаласында коляскалардагы инвалид балалар өчен дулкынландыргыч мондай очрашулар традициягә керде. Всегда любим приходить. Күнегүләрне калдырып булса да, балалар белән очрашуга яратып киләбез. Бүген дә теләүчеләр күп иде. Уен һәр бала күңелендә зур хатирәләр калдырды. Адаптив спортны үстерү үзәге базасында Казанда хоккей буенча балалар командасы оештырылды. Түбән Камада да команда туплау күздә тотыла. Монда очрашулар осталарны да, балаларны да берләштерә. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струменский, Никита Гарахинцев, Татарстан яңалыклары.